Хәзерге вакытта әйләнә тирәдәге цифрлы мөхит кече яшьтән башлап бала тормышының аерылгысыз өлешенә әверелде. Компьютер чаралары ярдәмендә танып белү, тикшеренү, уен эшчәнлеге процесслары замана балалар өчен көндәлек кызыклы шөгыльләр формасына, яңа белемнәр һәм тәэсирләр алу өчен уңай ысулга әйләнде. Балаларның ихтыяҗлары һәм мәнфәгатьләре мәгариф өлкәсендәге төп норматив документларда исәпкә алынган һәм төп бурыч булып белем бирүнең сыйфатын арттыру, һәркем өчен белем алуга мөмкинлек тәэмин итү, шул исәптән заманча цифрлы белем бирү киңлеген оештыру булып тора. Балалар бакчасында заманча цифрлы мөхит булдыру, мәктәпкәчә белем бирүнең федераль дәүләт белем бирү стандартының төп принципларын, максатларын һәм бурычларын тормышка ашырга ярдәм итә. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар компьютер технологиялары белән танышалар, аларның мөмкинлекләрен белеп, алар белән аралашудан зур кызыксыну һәм шатлык хисләре алалар. Интерактив уеннар төрле сәләткә һәм мөмкинлеккә ия булган балаларга белем һәм тәрбия бирү эшчәнлеген һәр баланың шәхси үзенчәлекләрен исәпкә алып оештыруны күздә. Виртуаль белем бирү мәсьәләләрен хәл итү барышында балаларда иҗади потенциал, инициатива, кызыксынучанлык, үҗәтлек, хезмәткә сөешчәнлек, җаваплылык үсә. 2019-2020 уку елында районыбыз башлыгы Фаттахов Ингил Навапова, Мәскәү цифрлы белем бирү институты профессоры, педагог фәннәр кандидаты Кондаков Александр Михайлович тәкъдимнәре буенча безнең балалар бакчасында мобиль электрон белем бирү балалар бакчасы платформасында республикада бердәнбер мәйданчык буларак сайлап алынды. Мобиль электрон белем бирү мәктәпкәчә яшьтәге балаларга заманча белем бирү, педагоглар, ата-аналар белән бердәм белем бирү эшчәнлеген, алар белән хезмәттәшлекне оештыру, дистанцион аралашу, шул исәптән социаль белем бирү челтәрләрен һәм берләшмәләрен төзү өчен мөһим звено булып торучы бик уңайлы система. Система балалар белән индивидуаль рәвештә һәм төркемнәрдә эшчәнлекне оештыру өчен киң ресурслар тәкъдим итә. Интерактив шөгыльләрдә педагоглар балалар белән проект һәм тикшеренү эшчәнлеген алып бару мөмкинлеген бирә. Мультимедиа материаллары ярдәмендә балаларның логик фикерләүләре, интеллекты һәм вак моторикалары үсә. Әйләнә-тирә дөньяны танып, алга таба белем алуга стимуллары барлыкка килә. Бу система белән эшләгәндә басма плакатлар, картиналарда кирәк түгел. Тәрбиячеләр шөгыльләрне әзер сценарий белән ноутбуклар, интерактив такталар кулланып үткәрәләр. Ата-аналарга исә шөгыльләрне иш атларында үткәрергә, төрле сәбәпләр белән балалар бакчасына йөри алмаган балаларга индивидуаль рәвештә биремнәр сайлап алырга мөмкинлек туа. Системада тәкъдим ителгән 180 тематик шөгыльдә күп төрле дәрәҗәдәге биремнәр тупланган. Аларның күбесе уен формасында. Материаль мәктәпкәчә яшьтәге балалар тарафыннан бик яхшы кабул ителә. Төрле контент, бик күп рубрикалар тәрбиячеләр өчен методик рекомендациялар белән тулыландырылган. Бартыр белгечләр, тәрбиячеләр, педагоглар үзләре куллану өчен бай материалдан кирәкле шөгыльләрне сайлый алалар. Изоляция чорында онлайн элемтәне файдалануның зарлыгын барыбыз да аңладык. Мобиль электрон белем бирү балалар бакчасы кысаларында Казан педагогия коллегияты студентлары Зон видео конференцияларында Саша безнең балалар бакчасында педагог практика үттеләр. Зурлар мәктәпкә әзерлек логопед төркемнәре балалары белән белем бирү эшчәнлекләре алып бардылар. Тәрбиячеләр үз чиратларында яхшы нәтиҗәгә ирешү өчен аларга үзләренең киңәшләрен бирделәр, мастер-класслар күрсәттеләр, балалар белән эшләү методларын һәм алымнарын сайлауда ярдәм иттеләр. Июнь аенда шушы эшчәнлекләребезнең йомгагы буларак «Учимся учить» күңелсез булмаган дистантка яңа идеялар темасы астында бөтен Россия фәнни-гамәли онлайн конференцияның пленар эшендә һәм мәктәпкәчә белем бирү секциясе эшендә катнаштык. Бу конференция барышында балалар бакчасының эшчәнлеге уңай яктан бәяләнеп китте. Без федераль дәүләт белем бирү стандартын гамәлгә ашырабыз һәм максатчан ориентирларга ирешү өчен әлбәттә тәрбияче үздексез белем бирү эшчәнлеген оештырырга тиеш. Мобиль электрон белем бирү системасы бу максаттан иң яхшы система. Монда оештырылган вебинарлар, видеоконференциялар аша безнең балалар бакчасы педагоглары яңа цифрлы технологияларны үзләштерү, дистанцион аралашу буенча белемнәрен арттырдылар. Шушы система белән эшләгәндә безнең алда туган кыенлыкларын да әйтеп китми булмый торгандыр. Цифрлы технологиялар үсеп килүче буынга белем бирү бурычларын хәл итү һәм эшчәнлек алымын гамәлгә ашыру балалар бакчалары тирәлеген байыту өчен нәтиҗәле чара булып тора. Шуның белән бергә балалар бакчаларының матди-техник базасын, үсеш бирүче тирәлеген һәм финанс шартларын анализлаганда
компьютер кабинетлары булмау, интернет тизлегенең түбән булуы, заманча мультимедиа ресурслар булмауы, булганнарның иске булуы авырлыклар тудырды. Bir yıl içinde gene bu sistemi bilen işlevimizge neticeler çıkarı elbette mümkün түгелдер. Bu proyektning devamlı bulduğuna, orada yaxşı neticelerge erişu için zamana bilen birge atlap, balalarının bilim sıfatını ko'tarу hem bilim berүүнең yuqarı basqıçlarında davamşanlıkını bulduru için stimul bulup duruna şanış bildiresi kile. İqtibarınız için zor rahmet. Barыбызга да işimizde oңышлар tileyim.